Сәлем, бүгінгі шығарылышта пенсиясыз қолашақ коллекторлар, ялғыз оқушылар һәм иң нашар бәдрәф бәйгесендә җиңүчеләр әхәзертылырак. Дәүләт Думасы депутаты Виталий Милонов кайчандыр коллекторлык эше белән шөгыльләнгән кешеләрне пенсиясыз калдырырга тәкъдим итте. Әле ул гына да түгел, депутат кайчандыр коллектор булып эшләгән кешеләргә башка урында эшкә урнашу мөмкинлеге калдырмаска кирәк дип белдерә. Хәтта андый кешеләр үзләрен гражданин дип атарга лайыклы түгел дип белдерә. Менә шулай башлана инде ул башта коллекторларның пенсияларын алып отырга бюджетка каяндыр акча кергә тиеш бит инде дәүләт казнасына. Пенсияны кисергә башта буларга, аннан соң мошенникларга кисәбез дип шундый изге ниятләр белән башлап җибәрәләр. Аннан соң бер көн килеп җитә, депутат чыга да халык каршына трибунада миңа калса кайчандыр автобуста билетсыз йөргән кешеләрнең дә пенсиясын кисеп атырга кирәк, алар душманнар дип әйтә. Бу утрировать итү инде әлбәттә. Әмма әгәр дә чын-чынлап коллекторлык мәсьәләсе, коллекторларның гади гражданнарга зыяны турында борчыла башлаганнар икән, нигә менә ул коллекторлык эшен тотынган инде әйбәтләп закон белән тәртипкә китерү юнәлешендә эшләмәскә, сразу акчаны кисеп атырга. Но әлбәттә инде коллекторлар хәзер пенсиягыз булмаячак дигәч борчылырлар да инде. Всё, ташлыйбыз бу эшне, безгә пенсия кирәк, 8000 пенсия, нишлибез без аннан башка дип әйтерләр инде әлбәттә. Казан елга инспекторы бер көнне чыга да елгада тыныч кына йөзеп барган ике аккошны күрә дә 112 номерына шалтырата. Менә шалтыратып нәрсә әйтә ала дип уйлыйсыз сез аны? Сүз уңайыннан ул аккошлар яраланмаган, исән-сау барсы яхшыларның кыскасы. Менә шалтырата да инде бу һәм әйтә, елгадагы йөзеп йөргән ул ике аккошның иманым камил хуҗалары булырга тиеш. Аккошлар ялгыз гына елгада йөзеп йөри алмыйлар, аларның хуҗаларын табырга кирәк дип әйтә. Трубканың теге ягында аңа кистереп бер нәрсә дә әйтә алмыйлар, югалып калалардыр инде күрәсең. Һәм кәефе төшә, күңеле төшә инде бу абыйның шундый сүзләрдән соң. Минем исем китә, шулкадәр самими, матур, кызык кешеләр бар бу дөньяда. Иң нашар туалет бәдрәф. Мен гафу итегез, әмма миңа бәдрәф сүзе бөтенләй ошамый, ул шулкадәр сәер яңгырый. Но мин аны әйтермен, сүзе бар бит инде, булгач аны кулланырга кирәк. Ошамаса да мин шулай дип әйтермен. Бәдрәф. Иң нашар хәлдәге Россия мәктәпләрендәге иң нашар хәлдәге бәдрәф бәйгесенең нәтиҗәләре билгеле булды. Ишетмәгән булсагыз, Доместос бу 99% микробны бетерә торган нәрсә. Шундый бәйге игълан иткән инде Россия мәктәпләре арасында иң нашар хәлдәге бәдрәфне ачыклауга. Анда менә сайтка урнаштыралар, кешеләр фотога төшереп үзләренең мәктәптәге бәдрәфләрен, анда тавыш бирәләр һәм шунда җиңүчеләрне билгелиләр. Җиңүче дип әйтеп булса инде. 2019 елдан бирле оештырыла бу бәйге. Моңарчы 3 җиңүчене билгеләгән булсалар, бу ел катнашучылар шул кадәр күп булган, 6 җиңүче билгеләргә булганнар. Барлык катнашучыларга Доместос бәдрәф унитазны чистартып тору өчен химия кирәк-яраклары белән, еллык запасы белән тәэмин итәчәк. 6 җиңүчене беләсезме нәрсә белән бүләкләячәкләр? Ремонт белән. Бу искиткеч просто. Моңарчы инде ул шулай ремонтлаган Доместос Россиядагы шул җиңгән мәктәпләрне. Хәзер менә быел яңадан 6 мәктәпнең бәдрәфен ремонтлаячаклар. Менә Россия мәктәпләрендәге бәдрәфләрне Доместос ремонтламаса, кем ремонтласын инде аларны тагын? 2019 елны армияга бармый калыр өчен ришвәт биргән 21 яшьлек миллион сум штраф түләячәк. Егет арадарчы аша комиссариат вәкилләренә 210 мең сум акча биргән. Аны ришвәтчелектә гаепле дип тапканнар һәм миллион сум күләмендә штраф салганнар. Бу операциянең кайсы моментында көтелмәгән хәл килеп чыккандыр, әллә арадарчы саткан, әллә комиссариат вәкилләре юк, безгә акча кирәкме дип әйткәннәр, әллә нәрсә килеп чыккан шунда. Ансы билгесез һәм ул кадәр мөһим дә түгел миңа калса. Иң мөһиме ришвәтчелек дигән менә шундый зур океанда ниһаять бер балык тотылды һәм барлык башка балыклар хәзер куркуга калачаклар һәм башка моның белән бер кайчан да шөгыльләнмәячәкләр. Җитди итеп әйткәндә, ришвәтчелек ул бит ике яклы процесс. Монда менә шул егетне тотканнар ди инде. Ул бит ул егетнең нәкъ менә шушы комиссариат вәкиленә ришвәт бирү омтылышы нияте күктән төшмәгән бит инде. Димәк, анда
ришвәтне, акчаны рәхмәт әйтеп ала белүчеләр утыра бу шагадыр бит инде мин дөрес аңлыймдыр бит инде. Һәм бу егетне таптыгыз ярар теге ягы белән дә шөгыльләнергә кирәктер бит инде әллә мин дөрес аңламыйм моны. Казанны самокатта җилдәргә яратучылар басканга 1 елдан артык вакыт узды буга инде һәм ниһаять аларның шәһәр эчендә хәрәкәт итүенә бәйле кагыйдәләр билгеләнде. Ну монда да инде әлбәттә 1-2 бала самокат астында калып хастаханәгә эләгү кирәк иде башта монда җыелып нәрсәдер хәл итү өчен ярар бәйләнә башладым кирәкмәгәнгә. Иң мөһиме безнең мэрия ЮХИДИ, Сәламәтлек саклау министрлыгы, прокуратура һәм электросамокат прокат сервисы вәкилләре белән күреште, җыелыштылар, аңладылар моның бу мәсьәләне хәл итәргә кирәк икәнлеген һәм аерым кагыйдәләр кабул иттеләр. Һәм менә шуларның берничәсе электросамокатта йөрү тизлеге 15 км/сәгатьтән артырга тиеш түгел, парковка өчен махсус урыннар билгеләнергә тиеш, электросамокатта хәрәкәт итәргә яраклы урыннар картасы төзеләчәк һәм электросамокатта 16 яшьтән узганнар гына йөри алачак. Менә шул. Минем үземнең электросамокатта йөреп караган юк, ничектер мин аның бик аңлап бетермим әле фишкасын. Чөнки акча ягыннан ул таксидан кыйбатрак килеп чыга, узаграк барасын, сәламәтлек өчен файдалы дияр иден, җыяу барырга була. Кыскасы, бер йөреп карар кирәк. Мин әле теге тотынмадым. Сез ничек ул мәсьәлә самокатта йөреп карадыгызмы, әллә сез теге шайтан машина кагымын мин аңа тотынмыйм дисезме? Җәй башланды. Котлыйм сезне шуның белән. Әлбәттә, хәзер мин монда әйтәсе килә, вакыт ул шартлы билгеләмә һәм вакытка карамый безнең кайф аңа бәйле булырга тиеш түгел. Тегесе монсы дип әйдәгез, менә мондай әйберләрне алып атабыз, диме? Һәм җәй башланды, безгә сөенергә кирәк дип әйтәсе килде. Юк, әйдәгез шушы җәйне матур, рәхәт, файдалы һәм тагын ничек итеп үткәреп була, матур итеп үткәрик һәм монда җәйне башлап җибәрү өчен минемчә иң шәп саундтрек ул Амаш төркеменең Хис ит җыры. Сезгә аны тыңларга һәм фикерләрегезне язырга тәкъдим итәм. Ә сез бу җәйне ничек башларга телисез? Һәм башладыгыз инде. Нинди җырлар тыңлыйсыз? Шуның белән бүлешегез, языгыз. Шуның белән шул сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.